إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها بث منهما رجالا وكثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم يغفر لكم ذنوبكم ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Барча мактауларыбыз Аллаһы Тәгаләгә, Аллаһ Тәгаләне мактыйбыз, олылыйбыз. Ярдәм сорап ялварабыз Аллаһы Тәгаләгә. Күңелләребездә килгән яман уйларыбыздан Аллаһы Тәгалә сыенабыз. Кемне Аллаһы Тәгалә туры юлга күндерсә, һич кем дә адаштыра алмас. Кемне адаштыруда калдырса, һич кем дә туры юлга күндерә алмас. Шәһадәт итеп әйтәбез, Аллаһтан башка гыйбадәткә лаеклы зат юк икәнлегенә. Шәһадәт итеп әйтәбез, Мухаммад Аллаһ Тәгаләнең колы, илчесе икәнлегенә. Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә, иман китергән кешеләр Аллаһ Тәгаләдән тиешле рәвешчә куркыгыз, мусульман булган хәлләрегездә генә вафат булыгыз. Тагы да әйтә, эй кешеләр, куркыгыз Раббыгыздан, ул сезне бер кешедән бар итте, аның сыңарын бар итте. Аннан аңардан шул җирдәге булган күп кешеләрне бар итте, ирләрне һәм хатыннарны. Куркыгыз Раббыгыз исеме белән бер-берегездән ярдәм сорыйсыз, туганлык араларыгызны өзмәгез. Дөреслектә Аллаһ Тәгалә сезне күзәтеп торучы. Аллаһ Тәгалә әйтә, иман китергән кешеләр, куркыгыз Раббыгыздан, хак сүзен сөйләгез, шул чакта Аллаһ Тәгалә сезнең эшләрегезне төзәтер һәм гөнаһларыгызны ярлыкар. Кем Аллаһка һәм аның илчесенә ияргән булса, шул бөек уңышка ирешкән булыр. Дөреслектә иң хак юл ул Аллаһ Тәгаләнең юлы һәм Аллаһ Тәгаләнең сүзе. Һәм дә Пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләм юлы. Һәм дә иң яман эшләр бу дингә яңалык кертү, чөнки һәрбер яңалык ул бидгат, һәрбер бидгат адашу, һәрбер адашу утта, диде Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Кадерле мусульманнар, менә изге Рамазан аеның уртасына да, яртысына да барып җиттек. Әле генә башланган иде. Хәзер инде шундый вакытлар тиз үтә торган. Бер көннән көн үтә, һәм дә Рамазанның яртысына да барып җиттек. Әмма без Рамазан аенда Рамазанның фазыйләте һәм дә динебезнең фазыйләте турында күп әйберләр әйтергә тиешлебез. Пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлламнан бер хадис китерелә. Анда Пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәллам әйтә: "Иттакуллаха хайсума кунт, ваттабигус сайиатил хасана тамхуха ва халакан наси би хулкин хасан." Аллаһ Тәгаләнең илчесе Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәллам әйтә: "Аллаһ Тәгаләдән курк, кайда гына булсаң да. Һәрбер яман эшнең ахырыннан соң эшләй изге эшне, ул синең яман эшеңне юыр, ди. Һәм дә кешеләргә карата яхшы күркәм холыкта бул, ди. Әлбәттә, бу бөек хадисләрнең берсе Пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлламның әйтелгән хадисләре, алар бөтенесе дә тирән мәгънәле булып торалардыр. Һәм Пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәллам бу хадистә үзеңне үзеңне төзәтүгә зур игътибар биргән хадисләрнең берсе. Һәм дә бигрәк тә Рамазан аенда. Бигрәк тә Рамазан аенда һәрбер кеше үзен үзе төзәтергә тиешле. Беренчедән, безнең арабызда Аллаһ белән безнең арабызның төзәтергә тиешлебез. Безнең араларыбыз Аллаһка карата мөнәсәбәтләребез төзәлергә тиешле. Аннан соң инде без Аллаһ Тәгаләдән соң үзебезгә карата карашларыбызны төзәтергә тиешле. Үзебез үзебез белән нинди карашта икән. Аннан соң бөтен кешеләр белән мөгамәләттә булган кешеләр белән карашларында хәлләребез ничек, шуны төзәтергә тиешлебез. Рамазан аенда әлбәттә бу өч мәсьәләне, шундый өч мәсьәләне чишә торган айларның берсе булып торадыр. Беренчедән, иттакуллаха хайсума кунт дигән сүзне әйтәбез. Монда кайда гына булсаң да, нинди генә заманда булсаң да, һәрвакыт Аллаһы Тәгаләдән куркырга кирәк. Кайбер кешеләр Рамазан аенда гына тәкъвалык ае дип уйларга мөмкин. Тәкъвалыклары Рамазан аенда күтәрелеп китә, Рамазан ае бетте, тәкъвалык юк. Алай булырга тиешле түгел. Без кайчан гына булсак та, кайда гына булсак та, һәрвакыт Аллаһы Тәгаләнең каршында таква булырга тиешле. Нәрсә ул таквалык? Бердән белергә тиеш. Нәрсә ул таквалык? Беренчедән, ул Аллаһы Тәгаләне ризалаштыра торган эшләрне эшләү гыйлем нигезендә. Гыйлем нигезендә һәм дә Аллаһы Тәгаләдән әҗерен көтеп. Һәм дә шулай ук Аллаһы Тәгалә тыйган әйберләрне калдыру гыйлем нигезендә. Аллаһы Тәгаләнең каты газабыннан куркып. Әгәр дә без менә шушылай Аллаһы Тәгаләнең ризалаштыра торган эшләрне гыйлем нигезендә эшләсәк, Аллаһы Тәгаләдән әҗрен генә көтеп, һәм дә гөнаһларны калдырсак, Аллаһ Тәгалә гөнаһ кылган әйберләрне калдырсак, гыйлем нигезендә Аллаһ Тәгаләнең каты газабыннан куркып, менә бу таквалык була инде. Моны үзебезнең күңелләребезгә сеңдереп, шушыны белеп, шуны эшләргә тиешлебез. Ни өчен гыйлем нигезендә дибез? Кайбер вакытында кешеләр шундый эшләрне эшлиләр, ул таквалыкка керми. Вроде бы Аллаһ Тәгаләдән курккан шикелле эшли, әмма Аллаһы Тәгаләне ризалаштыра торган эш түгел. Яки ниндидер яңалык, яки диндә булмаган әйбер, ниндидер хоруфат, кайсы бер вакытта хәтта ширк гамәлләрен дә эшләп куярга мөмкин. Ә үзе үлә инде Аллаһы Тәгаләдән куркып эшләйм дигән шикелле иттереп. Ни өчен таквалык турында сөйлибез? Беренчедән, Рамазан аена турында төшкән аятларда иң беренче аятында да Аллаһы Тәгалә әйтә: "Я халлазина аману кутиба алейкумус сияму кама кутиба алаллазина мин кабликум ләгаллакум таттакун" ди. Ягъни сезгә ураза фарыз ителде, әүвәлгеләргә фарыз ителгән шикелле иттереп, бәлки сез таквалардан булырсыз, ди Аллаһы Тәгалә әйтә. Бу аятның башында Бакара сүрәсенең 183 аятында булды. Һәм дә шушы Рамазан аеның ураза ае турында бөтен сүз барганнан соң аятның тагы бер аят бар, 187 аятында тагы да Аллаһ Тәгалә әйтә: Кәзәликә юбәйинуллаһу аятихи линнаси ләгалләкум яттакун. Һәм дә Аллаһ Тәгалә сезгә шушы үзенең аятларын аңлатадыр, бәлки сез таквалардан булырсыз дип бетерә. Ягъни Рамазан аеның турында башындагы аятта да таквалык турында булды, ахырында да таквалык турында әйтте. Шуңа күрә дә күрәбез, Аллаһ Тәгалә шушы Рамазан аенда бездән таквалыкны булдырырга сорый. Таквалыкны булдырырга сорый. Таквалыкка ян була без, әй, әлбәттә, Аллаһы Тәгаләнең ризалыгы өчен ошбу Рамазан аенда таң вакыты беленә башлаган вакыттан алып кояш баеганчыга хәтлем нәрсәдә торабыз? Ураза тотабыз. Ураза тыелу дигән сүз. Тыелу ашау-эчүдән якынлык кылудан тыелуыбыз, харам эшләрдән тыелуыбыз, макрух эшләрдән, кирәкмәгән эшләрдән тыелып торуыбыз. Бу Рамазан аенда ашау-эчүдән, хәләл булган әйберләрдән дә тыелып торабыз, шулай бит. Әмма харам булган эшләрдән тыелу Рамазан ае белән бетү белән бетми. Мәсәлән, кеше сөйләү, кайсы бер кеше әйтә, мин дә ураза тотмыйм инде ди, кеше сөйләйм бәлки ди. Мин әйтәм, башка вакытта кеше сөйләргә яраймы, ураза тотмасаң кеше сөйләргә яраймыни? Юк. Кайсы бер кеше әйтә, мин харам эшләр бәлки сүгенеп аламдыр ди. Сүгенсәң, башка вакытта сүгенергә яраймыни? Юк. Ягъни харам булган эшләр беркайчан да хәләл кылынмый. Алар һәрвакыт харам булып торалар, үлгәнчегә кадәр. Үлгәнчегә кадәр без харам эшләрдән тыелырга тиеш. Шуңа күрә дә ул тыелу дигән сүз берсе менә Рамазан аенда хәләл әйберләрдән тыелып торсак, ашау эчүдән якынлык тыел, кылудан тыелып торсак, харамнардан тыелуыбыз гомеребезнең ахырына булырга тиешле. Әлбәттә, кешенең җаны гөнаһларга авучан. Гөнаһлы эшләргә авучан булып тора. Ул һәрбер кеше үз нәфесен контрольдә тота алмый кайбер вакытында. Юк, бозылып китә дә харам эш эшләп куя. Бозык эш эшләп куя. Әмма белергә тиешлебез, икенчедән, бу ай нәрсәкә нинди ай? Аллаһы Тәгаләдән гафу сорый торган айдыр. Пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләм дә әйтте, һәрбер адәм баласы гөнаһларны эшләүчән ди. Әмма ул гөнаһларны эшләүчеләрнең эшләүчеләрнең арасында иң яхшылары кемнәре тәүбә кыладыр ди. Тәүбә кылганнары әлбәттә, шулары яхшы кешеләр була. Тәүбәне һәр вакытта кылып, һәр вакыт Аллаһы Тәгаләгә кайтырга тырышырга тиешлебез. Хәдисләрдә дә кителә, Мән сама Рамадана аминан вахтисабан гуфира лаху тақаддама мин замби. Аллаһ Тәгаләнең илчесе пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллям хәдистә әйтә, кем Рамазан аенда ураза тотса, Аллаһ Тәгалә иман белән һәм әҗерен, савабын аңардан гына көтеп, аның барча гөнаһлары ярлыканыр ди. Ягъни күрәсез, Рамазан ае үзе Ураза тоту сәбәпле безнең нәрсәләр? Гөнаһлар ярлыкауга сәбәп булып торадыр. Аллаһ Тәгаләнең гафуына якын булабыздыр шуның белән. Күрәсезме, Аллаһ Тәгалә үзенең рәхмәте белән безнең гөнаһларны ярлыкай. Икенче бер хәдисендә әйтә: "Ва ман кама Рамадана иманан ва ихтисабан гуфира лаху тақаддама мин замбих". Тагы да әйтә, кем намаз торгызса. Биш вакыт намаз турында сүз барамы? Биш вакыт намазны без һәр вакыт торгызабыз. Рамазан аенда нинди намазны торгызабыз? Таравих намазларын, кичке, төнге намазларыбызны торгызабыз. Менә кем Аллаһы Тәгаләдән өмет итеп, әҗерен вә савабын өмет итеп, шушы Рамазан аенда намазын торгызса, шуның гөнаһларын Аллаһ Тәгалә ярлыкай. Тагы да бер хәдисен искә төшереп китәбез. Пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: Рагима әнфи дахалал адрака Рамадана фәләм ягфир лаху. Әгәр дә ди бер кеше ди Рамазан аена кереп тә гөнаһларын гафу ителмәсә, бунарга хәсрәт, бу үкенештә хәлдә булыр ди. Күрәбез. Ягъни Рамазан ае кереп тә без гөнаһларыбыздан гафу алмасак, ул вакытында бушка үтте безнең көннәребез. Шуңа күрә дә Рамазан аенда нәрсәки үзебез Аллаһы Тәгаләдән ярлыкауны эзләргә тиешлебез. Ярлыкауны ничек эзлибез? Бәлки тәүбәләребезне дә шушы Рамазан аенда кылырга. Беләсез, ниндидер үзегезнең хатагыз бар, шул хатаны туктатып, Аллаһы Тәгалә, Раббым Алла, мин синең каршында тәүбә кылам дип, шул гөнаһларыбызны туктатып башларга тиешлебез. Тагы да бер хәдисне әйтәбез, Пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи вәссәлам менә шушы таравих намазлары турында да әйтеп китәсе килә. Таравих намазы турында Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, кем намазны басып торса имамның артында һәм имам намаз бетергәнчә кадәр ди, ахырына хәтлем. Шунарга төн буена намаз укыган савапны язылыр ди. Төн буена кем укый ала әле намазны? Беребез дә укымыйбыз. Кайтабыз да моннан инде иң кәмендә бәлки бер-ике аят укыйбыз, бер-ике бит укыйбыз, бәлки йоклар алдыннан булган зикерләрне әйтәбез дә ятабыз, йоклыйбыз, шулай бит. Ә имамның артыннан басып тордың, ул ахыргы сәламдә витрны тамамланганчы аның белән бергә укыдың, ул сәлам бирде, син дә сәлам бирдең, тордың, Аллаһы Тәгаләнең ризалыгы белән шушы төн буена намаз укыган савапны алып буладыр. Шуңа күрә дә Аллаһ Раббымыз безләргә шушы Рамазан аенда булган әҗер вә савапларны, гөнаһларыбызны ярлыкауны, савапларын алырга тиешлебез. Аннан соң инде әлбәттә менә әле әйттек, зикер дибез. Зикер кылырга тиешлебез. Зикер нинди зикер? Тасбих тартып утырумы? Нинди зикерләр? Зикер иң беренче Коръән уку. Коръәнне менә үткән атнада да хәзрәт әйтте нәрсә диде? Коръәни Кәримне укыгыз, аңлап, тәфсирләрен, мәгънәләренә төшенеп укыгыз. Менә шушы инде иң зур, иң югары зикер була. Икенчедән, намазны озын иттереп укысак, аның эчендә дә зикерләребез була. Һәм дә Аллаһы Тәгаләнең кайсы гамәлдә без күбрәк Аллаһы Тәгаләне зикер итсәк, шул зикерле намазларыбызда, гыйбадәтләребездә Аллаһ Тәгаләнең саваплары күп буладыр. Шуңа күрә дә Аллаһ Раббымыз барчаларыбызны да, безне дә, сезне дә Аллаһ Тәгалә шушы Коръәни Кәримнең бәрәкәте белән бәрәкәтләндерсен. Безнең кимчелек хаталарыбыз, безнекен дә, сезнекен дә, барчаларыбызны, гөнаһларыбызны Аллаһ Раббымыз ошбу Рамазан айларында гафулар кылсын.